идем. Элеккеге заманнарда гаиләләр ишле булган, балалар күп булган. Ашарга да күп кирәк булган. Шунлыктан хуҗабикәләр үзләренең гаиләләрен тәмле ризыклар белән туендыру өчен төрле ысуллар уйлап тапканнар. Һәм менә шуларның берсе кабартма бәрәңгесе пешерә торган булганнар. Шуның белән сезне таныштырып китәм. Иң беренче ашыйбыз сарымсак. Бу бәрәңгеләрне урталай бүләбез. Һәм менә ул кабартма фасонында була. Шуңа күрә аны кабартма бәрәңгесе дип атаганнар. Без маринад ясап салабыз. Моның өчен безгә каймак кирәк була. Борыч салабыз. Бераз гына. Һәм менә бу сарымсакны безгә уып салырга кирәк була. Әйбәтләп бутыйбыз. Болгатабыз инде. Һәм шушы әзер бәрәңге өстенә без шушыны салып маринадлыйбыз болай инде. Бераз тоз салабыз. Маринадта бер 15-20 минут мариноваться итеп тора. Пешебез әзер булганчы. Менә хәзер безнең әзерләнгән бәрәңгебезне маринадланган табага тезәбез. Май салабыз. Бәрәңгебезне мичкә тыгабыз. 20-30 минуттан